Тапшыруга килгән алдагы жылы эштәлекле котлау сәламен укып китәм. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен Труев авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Халиметова Нурия Мөдәррис кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Ринат абый, кызлары Дилә, кияве Ришат, оныклары Мухаммед һәм Ильяс, кызлары Наилә, киявләре Руслан котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. 50 ел элек якты җир шарын җылытыр өчен бу дөньяга безнең иң кадерле кешебез, сөекле тормыш иптәшем, газизәнкәебез, яраткан әбекәебез тәүге авазын салды. Матур гаиләдә бик кадерле бала булып үсеп, башлап мәктәп, аннары Пенза шәһәре техникумында һөнәри белем ала. Язмыш дигән хәйләкәр зат безне мавыктыргыч килеш тоташтырды. Без бит алтыным белән бер урамда, бары 5 өй аша гына яшәсәк тә, барыбер чыннан бер-беребезне якын күреп танышырга өлкән апасы Мәрьямның туй көнендә язган булган. 1993 елның карлы буранлы гыйнвар айы безне мәңгелеккә кавыштырды. Тату һәм матур гаиләбезнең барлыкка килүенә дә инде быелгысы елда 30 ел тулган. Шул дәвердә 1993 елның ноябрендә беренче чәчкәбез, кызыбыз Диләбез туды. Ә 1997 елда бәхетебезне икеләтә арттырып бу дөньяга төпчек кызыбыз Наиләбез дә аваз салды. Акыллы, тыйнак, тырыш, бик уңган хатыным гомере буе гаиләбезнең җылылыгын саклаучы, күңел түремне бизәп яшәүче булып яшәде. Кадерлемә мин бик рәхмәтле. Һәр вакыт өйдә җылы, балалар караган. Аларны да ул үз үрнәгендә матур тәрбияли алды. Уңган куллы хуҗабикә буларак, аш-суга да, пөхтәлеккә дә өйрәтте. Инде кызларым, минем гомерлек хыялым, улларым булуны чынга ашырып, гаиләбезгә батыр кияүләр дә китерделәр. Бүгенге көндә сөеклем белән шатланып яшәр өчен 2 татлы оныкларыбыз бар. Кадерлем минем, сизәсеңме? Бу авыр, әмма бик матур тормышта без барысында җиңеп чыгып, бергә шушы күркәм көннәребезгә җитештек. Алда да пар канатларыбыз сынмыйча, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, алтын һәм бриллиант туйларыбызга җитешик. Хәтердәме, нинди яшьләр идек? Язмышларда көттек барысын. Бер көн килеп олыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чабык үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде баланыкларым рәхмәт укып дога кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә, шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанышы, җитәрлек ул булды барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм, миңа терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парым итеп язмышка. Кадерле әнкәебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Сабыр холыклы, тырыш, булдыклы, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясең. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен, аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Хөрмәтле Нурия Мөдәррисовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнгә, сиңа эшел биреп, мине хисләйтеп, тормышымнан нурга үргәнгән. Минем өчен туган матурым син,
yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə benim için tuğan matturumsin yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə Rahmetlimin mengi Hüdayıma Mina seni nasip etkenige Yılları devamında Menginler arasında Mina seni saklan Yetkenige Benim için tuğan Matturumsin Yazmışımda benim Takdirimde ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə Rahmetlimin sina can süygenim Mina suyu bölek ikkeniga Mina suyu verip meni hisleydi Turmuşumni nurga türganiga Benim için tuğan matturumsin Yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə benim için tuğan matturumsin yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydım sevgine köngül bəxtimdə